Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне үзенең көч, кодрәте белән юктан бар кылучы, җирләрне һәм күкләрне алты көн эчендә төзеп тәмам итүче, җир белән күкләр арасында булган бөтен мәхлукларны яралтучы, җир йөзенә иң хөрмәтле зат итеп адәм баласын җибәрүче, атабыз Адәмгә фәрештәләрдән сәҗдә кылдыручы, һәм шушы адәм балаларын җәннәткә чакыручы, җәһәннәм газабы белән кисәтүче, рәхмәте иге чиге булмаган рәхмәтле булган Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез, юлбашчыбыз, җитәкчебез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торсалар иде. Аллаһ Раббыбыз шушы Зулхиҗҗә аенда кылган, шушы беренче ун көнлектә кылган һәм башка көннәрдә кылынган изге гамәлләрне, изге гамәлләребезне, тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны чалган корбаннарыбызны кабуллардан кылып, Аллаһ Раббыбыз үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешүләрне насыйп итсә иде. Һәм кыямәт көннәрендә шушы әҗер саваплар бәрабәренә Раббыбыз Аллаһының киң рәхмәте белән Фирдәүс җәннәтләрендә дә очраштыра торган сәбәпләрдән кылса иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Аллаһу ла илаһа иллаху. Аллаһ анардан башка һичбер гыйбадәткә лаеклы илаһ юк. Һәм шуннан соң әйтә җәмәгать. Юкка гына түгел. Бик зур булган гыйбадәтне искә ала Аллаһ Тәгалә. Бик зур булган гыйбадәт. Кеше күзенә күренми торган. Гыйбадәтне искә ала. Ва алаллаһи фәльятәвәккәлил муъминун. Муъминнәр тәвәккәл кылсыннар Аллаһка ди. Аллаһка гына тәвәккәл кылсыннар. Нәрсә дигән сүз ул тәвәккәл? Тәвәккәлләдем. Аллаһка тапшырдым дип тәрҗемә итәргә була. Тәвәккәллек вәкил дигән сүздән алына. Вәкил. Әгәр дә җәмәгать нинди дә булса бер эшне эшләргә теләсәң, Ләкин үзең булдыра алмасаң, бер кешегә, мәсәлән, акчасын бирәсең дә, кардәш, шушыны алып кайтып бир әле миңа дип әйтәсең. Анарга ышанып тапшырасың. Бу була вәкил. Уполномоченный. Представитель. Синең исемеңнән йөри торган. Һәм ул җәмәгать син ышанган кеше, син биргән акча белән син теләгән әйберне алып кайтып бирсә, ул ничек кенә алып кайтса да, син анардан риза булырга тиеш. Син анарга чөнки тапшырдың. Күп кешеләр җәмәгать тәвәккәл кылдым дигәнне дөрес итеп аңламый. Тәвәккәлләгәч, синең бөтенесе дә майлаган кебек барырга тиеш һәм бөтенесе дә син теләгәнчә булырга тиеш дип уйлый. Менә Бишр аль-Хафи дигән бер галим әйтә. Кайбер кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылдым дип әйтәләр ди, ләкин үзләре ялганчылар ди. Ничек итеп ялганлыйлар? Аллаһ Тәгаләгә тапшырдым дип әйтеп ди, эшләрен башлыйлар, юлга чыгып китәләр яки имтиханга керәләр, Аллаһка тапшырдым дип. Ләкин, мәсәлән, үзе теләгәнчә килеп чыкмый эше. Һәм шуннан зарлана башлый. Бу Аллаһ Тәгаләгә тапшыру түгел ди. Аллаһ Тәгаләгә тапшыру ул шушындый була. Нәтиҗәсе, результат. Нәтиҗәсе нинди булса да, син Аллаһдан разый булырга тиеш. Вә галәллаһи фәльятәвәккәлил муъминун. Ышанучы кешеләр ди, чын мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылсыннар ди Аллаһ Тәгалә. Беркемгә дә тәвәккәл кылмасыннар ди. Менә мәсәлән, җәмәгать Имам Әхмәд әйткән, Имам Әхмәд әйтә, сез ди кай вакытта ди ширек кыласыз, ул җәмәгать шушындый кечкенә, шушындый яшерен ширек турында әйтә Имам Әхмәд ибн Ханбәл рахимахулла. Ул әйтә, сез ди кай вакытта эт белән ширек кыласыз ди. Эт белән, ягъни Аллаһ Тәгалә булдыра ала торган, Аллаһ Тәгалә эшли торган, Аллаһ Тәгалә генә булдыра ала торган эшне кайтарасыз эткә ди. Караклар кергән вакытта эт өреп аларны куркытып, өркетеп, әгәр дә максатларына ирешә алмасалар, чыгып качсалар караклар, эт бар икән боларда дип. Ярый әле шул эт булды. Эт булмаган булса, харап була идек, малсыз кала идек дип әйтәсез ди. Бу инде җәмәгать әкрен генә калебкә үтеп кергән ширк ди. Күрәсезме, тәвәккәллек нинди дәрәҗәдә булырга тиеш? Этне Аллаһ Тәгалә сәбәп кылган, Аллаһ Тәгалә саклады, сәбәп кылды этне дип әйтергә кирәк. Сәбәп кылды этне дип әйтергә кирәк. Нинди генә булмасын, җәмәгать. Кайбер кешенең хәтере бик яхшы була. Хәтере. Менә бер ике генә укый да хәтердә калдыра. Ул кеше үзенең хәтеренә ышанып, экзаменга, имтиханга керергә мөмкин. Үзе тәвәккәл ту Аллаһ ди, ләкин минем хәтерем яхшы, килеп чыгарга тиеш ди. Юк. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылган кеше тулысынча Аллаһ Тәгаләгә тапшырырга тиеш үзен. Менә җәмәгать без Корбан аенда гел Ибраһим пәйгамбәр турында сөйлибез бит инде. Ибраһим алейхиссәлам нинди зур сынаулар аша уза. Бер генә сынау түгел җәмәгать. Улын корбан итү кыссасы. Утка бәрәләр Ибраһим алейхиссәламны. Утка ыргытылган вакытта, җәмәгать ничек ыргытылганлыгын да беләбез. Ут янына килеп булмый, ул кызган, аның янына килеп, кулларыннан, аякларыннан тотып ыргытып булмый. Катапульта ясыйлар. Ерактан ыргыталар. Менә шул һавада катапульта белән очырып утка таба җибәргән вакытта Җәбраил галәйһиссәлам килә аның янына. Әләкә хаҗәтун ди, әләкә хаҗәтун, хаҗәтең бармы ди миңа ди, хаҗәтең. Менә җәмәгать уйлап карыйк. Ибраһим галәйһиссәлам. Әйтергә мөмкин без, ул бит Ибраһим, ул бит Аллаһ Тәгаләнең дусты, ул пәйгамбәр. Ләкин җәмәгать синең яныңа килә Җәбраил галәйһиссәлам, иң көчле фәрештә ул. Сине хәзер утка бәрәләр, җәһәннәм шикелле утка. Син һавада, Җәбраил галәйһиссәлам килә. 600 канат ул офыкны, бөтен горизонтны, бөтен күкне каплап ала ул. Һәм сорый синнән, әләкә хаҗәтун? Синең хаҗәтең бармы ди? Мохтаҗлыгың бармы? Нәрсә телисең? Ибраһим алейхиссәламның җавабы. Әмма ләкә ләйсә ләкә ли хаҗәтун. Сиңа килгәндә сиңа хаҗәтем юк ди. Нинди җәмәгать дәрәҗә, нинди иманның дәрәҗәсе? Күз алдына китереп карыйк, менә шушындый бер авыр бер халәт, бер положение дип әйтик кешедә. Һәм синең синең яныңа киләләр, коткарыйммы дип. Ярдәм кирәкме сиңа? Һәм син шушы кешеләргә күңелең белән бөтенләй ышанып, ярый әле сез килеп чыктыгыз, бөтен өмет сездә дип әйтеп ычкындырырга мөмкинсең. Чыннан да шушылай дип әйтәләр. Бөтен өмет синдә бетте, менә бөтен өмет синдә хәзер. Харам болай әйтергә җәмәгать. Бу гыйбадәтне син багышладың кешегә, Аллаһка түгел. Бөтен клиникаларны, больницаларны йөреп чыкканнан соң, бер яхшы гына бер врач табалар да, бөтен җирдә йөреп чыктык, бөтен өмет синдә дип әйтәләр. Бөтен өмет синдә. Менә ширк җәмәгать кайда? Ибраһим алейхиссәлам Җәбраил алейхиссәламгә әйтә, сиңа килгәндә сиңа карата хаҗәтем юк ди. Ә шуннан, нәрсә дип әйтә шуннан соң? Әйтик шушы доганы, җәмәгать. Нинди генә авыр хәл булмасын, нинди генә эшне башкарырга теләмик, яхшы, изге булган гамәлне әйтергә кирәк. Хасби Аллаһ. Менә Ибраһим алейхиссәламның сүзе бу. Хасби Аллаһу вә нигъмәл вәкил. Вәкил. Тәвәккәл шул сүздән алынган. Вәкил. Нинди хуш, нинди күркәм вәкил Аллаһ ди. Хәсби Аллаһ дигән сүз миңа Аллаһ җитә. Менә җәмәгать, без бит укыйбыз. Лилләһи ма фис самавати ва ма фил ард. Валилләһи мулку самавати вал ард. Бик күп кабатлана ул Коръәндә. Җирдәге һәм күктәге булган бөтен зат Аллаһ Тәгаләнеке, бөтен әйбер Аллаһ Тәгаләнеке. Ибраһим алейхиссәлам шул сүзне әйткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә утка. Я нару куни бардән вә сәламән ди. Галя Ибраһим. Әй ут, Ибраһимга ди, салкын бул ди һәм сәламәт бул ди. Ни өчен шулай дип әйтә? Салкын бит ул кешене өшетә шулай җафалый. Салкын булсаң да өшетмә ди. Куллары, аяклары бәйләнгән, кулларындагы, аякларындагы баулар яна бөтенесе. Богаулар ычкына, тән янмый, бер чәч бөртеге дә көйми. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен нәрсә минеке ди. Үлгән кешенең хәбәрен ишеткәч тә инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Без Аллаһ Тәгаләнеке дип әйтәбез һәм аның янына кире кайтабыз дип әйтәбез. Ут Аллаһ Тәгаләнеке. Су Аллаһ Тәгаләнеке, һава Аллаһ Тәгаләнеке. Бөтен бөҗәкләр бөтенесе Аллаһ Тәгаләнеке. Ә Ибраһим алейхиссәлам вакытында яшәгән Нәмруд, Нәмруд Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылмый, үзенә ышана, минем ди көчем ди, нинди ди, армия нинди көчле ди. Ә Аллаһ Тәгалә аны һәлак итә бер чебен белән, бер чебен. Чебен белән һәлак итә, борын эченә кереп китеп, баш миендә яши башлый. Башы яргынчы башына төяләр. Чебенне тынычландырыр өчен. Аллаһ Тәгаләдә бөтен көч куәт. Буйсындыручы Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә менә безнең ялгышыбыз, хатабыз без күп вакытта машинага утырганнан соң да аның турында сүз булганы бар. Машинабызга утырганнан соң да шушы нигъмәтнең кадерен белмичә, һәр вакытта күп очракта онытабыз, әле белмибез дә ул доганы, хәтта ишетсәк тә ятларга теләмибез. Субханаллази саххара лана хаза. Субханаллази саххара лана хаза. Бөтен кимчелектән пак шушы техниканы, шушы транспортны, атланып йөри торган әйберне безгә буйсындырган Аллаһ Тәгалә. Шушы Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелектән пак. Ва ма кунна лаху мукринин. Без аны буйсындыра алмас идек, Аллаһ Тәгалә буйсындырмаса. Дип әйтеп, һәм без аның янына кире кайтабыз дип әйтеп. Шушы доганы җәмәгать кылырга күп вакытта онытабыз. Менә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылабыз бит. Ибраһим алейхиссәлам уттан бер чәч бөртеге дә көймичә чыкты. Нәрсә өчен? Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылган өчен. Менә Имам Әхмәттән сорыйлар, Имам Әхмәт. Нәрсә ул тәвәккәллек дигәч, кыска гына иттереп әйтә. Тәвәккәллек ул калептәге гамәл ди, гамәл. Гамәл бит инде ул эш дигән сүз. Ләкин син ул аны күрмисең, кешеләр аны күрми. Синең калебеңнең гамәле ди. Кешеләрдән ярдәмеңне ди, өмет итүне ди, өзү һәм ярдәмне Аллаһтан гына көтү тәвәккәллек дип атала. Ибраһим алейхиссәламның икенче сынау. Әле малае туган. Хаҗәр анабыз Хаҗәр радияллаһу анһа һәм Исмәгыйль әле күкрәк сөтен имә торган бала. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хатының белән ди, балаңны ди, чүлгә илтеп куй ди, чүлгә. Кемгә тәвәккәл кылды Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләдән башка? Ибраһим алейхиссалам. Мәккә шәһәре юк әле ул вакытта, бөтенләй бушлык, сахра. Яннарына бер савыт су да, бер савыт хөрмә куеп калдыра да, сәбәбен күреп. Аннары еракка китеп, дога кыла Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Раббана инни әскәнту мин зуррияти бивадин гайри зи заргин гиндә бәйтикәл мухаррам. Эй Раббым ди, мин гаиләмне ди су булмаган, үлән дә үсми торган җирдә калдырдым ди. Синең элеккеге мәсҗид харам булган урында калдырдым ди. Эй Раббым, аларга мәрхәмәтле бул дип дога кыла. Ә калдырып киткәнче Ибраһим алейхиссәлам күз алдына китерегез шушы манзараны, шушы күренешне. Хатынын калдырды һәм кулында баласы. Китеп бара. Кояш кыздыра. Кызган ком, сахра. Безне кая калдырып китәсең ди. Дәшми. Безне кая калдырасың? Кемгә калдырасың? Дәшми. Өченче сорау. Әллә Аллаһ Тәгалә куштымы ди? Хатын әйтә. Аллаһ Тәгалә куштымы ди? Башын кага менә шулай. Әйе ди. Хаҗәрнең сүзе, хатынының сүзе, рахимәһулла. Нәрсә дип әйтә? Идән лән юдаййана ди. Безне ди, димәк, ул ташламаячак. Тәвәккәл кыла Аллаһ Тәгаләгә. Шунда нәрсә җәмәгать? Үзебез беләбез. Суы бетә, ризыгы бетә, имезергә сөте юк. Кеше эзли башлый. Сафа дигән тауга менә, Мәрва дигән тауга менә, җиде кат йөри шушылай кеше эзләп. Су эзләп, инде балам үлгәндер дип кайтса, җәмәгать, Җәбраил алейхиссәлам килеп, канаты белән Зәмзәм коесын чыгарган. Зәмзәм суы ага. Менә җәмәгать онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, аның ризалыгы өчен, аның сүзенә риза булып, аның тыюларыннан риза булып, аның белән ризалашкан бәндәне Аллаһ Тәгалә калдырмый, исәпләмәгән җирләрдән ризык бирәчәк. Менә адәм баласына шушы иман җитми. Нәрсә эшләргә соң, дөньясы шулай бара бит дип әйтәләр. Берәр харам турында сүз чыккан вакытта. Кредит булсын инде бу башка. Нишләргә соң? Минем җавап. Нишләргә соң яшьләргә дигән вакытта? Җавап ышанырга кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләргә кирәк. Аллаһ Тәгалә сине калдырмый. Коп-коры булган үлән дә үсми торган җирдә зәмзәм коесы чыкты. Әле җәмәгать Хаҗәр Ибраһим алейхиссәламның хатыны агып китмәсен дип әйтеп, кешедә бит инде бар нәфес дигән әйбер бар. Шушыны ком белән җыя башлый. Зәм-зәм, зәм-зәм дип әйтеп, җыел дип әйтеп. Әгәр дә шулай эшләмәгән булса, ул бөтен җир шары буенча, бөтен җир йөзе буенча агып киткән булыр иде, ди, елга булыр иде. Ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы җирне мөбарәк кылган, шушында гына калдырган ул аны. Җәмәгать бернинди үлән үсми торган җиргә хаҗга барган кешеләр булсын, менә болай барган кешеләр булсын, кибеткә кереп карасыннар җәмәгать. Анда безнең пятерочкаларда, безнең магнитларда, безнең супермаркетларда нинди җиләк-җимеш бар, анда бөтен җиләк-җимеш бар анда. Ибраһим алейхиссәлам дога кылган, Раббым, аларны төрле ризыклар, җимешләр белән ризыкландыр дип әйтә. Бәрәкәт бирә. Нәрсә аркасында җәмәгать? Тәвәккәллек булганга күрә. Тәвәккәл кылырга кирәк Аллаһ Тәгаләгә һәм ышанырга кирәк фәкать аның үзенә генә һәм ул сине ярдәмсез калдырмаячак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушындый көчле иман бирсә иде, тәвәккәллек бирсә иде һәр барчаларыбызга да һәм һәр вакытта бөтен эшләребезне башлаган вакытта да хасби Аллаһ ва ни'мал вакил дип әйтеп башларга һәм нинди генә юлга чыгып китәбезме, эштән эшкә чыгып китәбезме, эш өйдән чыгып киткән вакытларыбызда пәйгамбәребез өйрәткәнчә, әгәр кем дә кем өеннән чыккан вакытта бисмилләһ, Аллаһының исеме белән тәвәккәлту аля Аллаһ, ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дип әйтсә ди, ул кешегә ди фәрештәләр әйтерләр ди, һудитә, син туры юлда. Вә куфитә, һәм сиңа шул җитте, әгәр калебең белән тәвәккәл кылган булсаң. Вә вукитә, һәм сиңа сак куелды, син сакландың дип әйтәләр. Шайтан ди шул вакытта фәрештәләрнең сүзен ишетеп, бүтәннәргә әйтә: Сез бу кеше белән бер, ни, бер нәрсә дә эшли алмаячаксыз, чөнки анарга сак куелды, шушы сүз анарга җитешле булды һәм ул туры юлда бернинди зарар китерә алмыйсыз дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать тәвәккәллекне Аллаһ субханаһу ва тәгалә калебләребезгә салса иде. Телләребез белән әйткән вакытта калебләребез белән шушы тәвәккәллекне бергә кушып, бөтен эшләребездә эшләребезне Аллаһка тапшырып, Аллаһтан өметләнеп яшәүләрне шушындый гыйбадәттә, ихласлы гыйбадәттә булуны Раббыбыз Аллаһ Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурur рахим.